Garmonlar oyunu bilsem, mağlı jar suzar idim. Mangsızlarga mыңнар birip, bir jırlı bozar idim. Mangsızlarga mыңнар birip, bir jırlı bozar idim. İsenler misiniz muhterem tamaşaçılar, hürmetli stüdyomuz konakları. Менә шушы гармон дигәннәре җилкендерә бит күңелләрне. Һич улы гайрык бирми, гармон яшәртә дә, гармон яшәтә дә. Менә бүгенге тапшыруыбызның кунаклары да нәкъ шушы гармон моңнарына гашыйк җаннарыбыз. Аларны гармон берләштерә дә. Менә хәзер аларның үзләре белән сезне якыннан таныштырам. Беренче кунагыбыз Балташ якларыннан Рузилә Габдрахманова. İkinci katnaşuşыбыз Тәтіш якларында туып, Казанда яшәүче Дамир Гыйсматов. Һәм инде üçенче уенчыбыз Опас якларында туып, Казан шәһәрендә яшәүче Роза Әхмәтҗанова. Muhterem oyuncular, başvatkış oyunun başlap җибәрбез. Шулай да oyunны başlap җибәргәнче аның кагыйдәләре белән танышып китү кирәк булыр. Менә шушы экранга килеп чыгачак шакмаклар. Шакмакларга 20 сорауның җавабы яшерелгән. Сорауы миннән, җавабы сездән булачак. Шуңа күрә җавапны яңгыратыр өчен өстәлдәге төймәләргә басырга кирәк булыр. Һәрбер дөрес җавап сезгә 1 балл алып килә дигән сүз. Başvaткыч oyunында гадәттә бер авыр сорау кулланыла. Шуңа күрә бу авыр сорауга җавап табучы уенчыбыз әле 2 балл иясе дә булып куячак. Шунысын да әйтеп үтик, başvaткыч oyunu шул ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген oyunda катнашкан һәрбер уенчы да бик тә матур, истәлекле бүләк-бүләк кайтып китә дигән сүз. Бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе әзерләде. Başvatkыч oyununda иң күп балл җыйган уенчыбыз başvaткыч oyunының җиңүчесе булып таныла һәм oyunның кагыйдәләре буенча җиңүчегә супер oyun тәкъдим ителәчәк. Әгәр дә сез супер oyunda катнашырга теләк белдереп, шушы супер oyunның сорауына да дөрес җавап яңгыратасыз икән, супер бүләк автомобиль дә бүген сезнең якларга кайтып киләчәк. Oyunumuzda başlap җибәрбез җәмәгать. Беренче сорау сулдан уңга 5нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Исеме кирәк булачак бу шәхеснең виртуоз баянчы. Татар халкының виртуоз гармончы, баянчысы. Төймәгә басабыз, җавапны яңгыратабыз. Дамир абый? Ринат. Ринат. Шакмаклар саны буенча әлбәттә бу җавап туры килә. Ләкин бу очракта җавап дөрес түгел. Исеме бик үзенчәлекле, кадерле, кыйммәтле дигән мәгънәгә ия бу. İsim Татарстанның халык артисты. Zamanında İlham Ağa Шакиров, Әлфия Авзалова, Роза ханым. Рамил Курамшин. Туры килә шакмаклар саны буенча, ләкин әлегә бу очракта җавап дөрес түгел. Актаныш якларыннан. Бүгенге көндә әле дә ул сафта дип әйтик инде, ул педагог эше белән дә шөгыльләнә. Аккомпаниатор Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында. Әйткәнебезчә, Илһам Ага Шакиров, Әлфия Авзалова, Хайдар Бигичев, Зөһрә Сахабиева, Флора Сөләйманова, Рафаил Ильясов. Димәк, Кирам Сатиев. Кирам Сатиев турында сүз бар. Роза ханым, җавап дөрес, балл сезнеке. Сәнгать белән кызыксынучылар бит инде бүген бездә. Сез үшегез дә шушы өлкәгә килеп кергән кешеләр дип әйтик. Гармон белән, баян белән дуслык ничек? Гармонны инде мин яшьтән яратып, сөеп, сакланып, өйрәндем. Ничә яшьтән кулга алдыгыз? Менә 10-11 яшьләрдә инде мәктәптә укыган чакларда ук. Безнең менә минем алда торган гармон, Тальян гармоны, бу әтинең сугыштан алып кайткан гармоны. Сугыш вакытында 43нче елда аягын өздергәчтен Түбән Новгород шәһәрендә госпитальдә жатканда базарга чыкканнар башкорт дусты белән. Аның белән базарда йөргән вакытта гармон ясаучы, гармон сатучы бер бабайны күргәннәр. Бик күзләре төшкән гармонга. Кызыкканнар, ул вакытта әтияли уйный торган булмаган. Аның сөйләве буенча башкорт дусты инде гармон уйнап кулына алып, шушы Тальянны уйнап караган. Уйнап караганнан соң гармон сатучы бик каты сокланган бу кешегә. Әйдәгез әле җегетләр, безнең әбиегез сезне чәй эчерер, әбиегезгә дә уйнап күрсәтер сез дип ине алып кайткан. Һәм
шунда иләрендә гармон уйнап, җырлашып, тын чыкканнар, тын куңганнар, һәм инде гармонны бәясен акчалар җитмәсә дә, ярый сез улларым, безнең дә улыбыз фронтта, сез инде сугышчылар әйбәтләп, рәхәтләндереп уйнагыз киләчәктә дип, шушы гармонны әти белән башкорт иптәшенә әтинең биреп җибәргән. Башкорт иптәше инде әтинең әйткән, минем өйдә гармоным бар, Шәрифулла, бу гармон сиңа булсын, син өйрән дип анарга биргән, бүләк иттереп. Мәрхүм инде бүгенге көндә әти авыр туфраклар җиңел булсын. Шушы бер аягын калдырып сугыштан, шушы гармонны алып кайткан. Һәм инде өйрәнгән безнең ике абыебыз Ринат һәм Рифат шушы гармоннарда бик оста итеп уйнаучылар иде, мәрхүмнәр кызганычка каршы. Хәзер инде ядкар булып бу гармон миңа калды. Үзегез уйнарга өйрәнә алдыгызмы? Уйныйбыз. Уйнарга өйрәнеп, осталыкны арттырып, һаман да күңелләрне күтәреп, уйнарга өйрәнеп яшибез. Яхшы. Рәхмәт, Амир әфәнде. Кызлар, сезнең белән дә бу теманы дәвам итик инде. Роза ханым. Мин әле оста гармончы түгел, өйрәнчек кенә, бары тик 2нче ел гына өйрәнәм. Бәхет елмаймас иде, бәхетсезлек булышты дигәндәй, мин берничә ел элек кат авырып китеп, уң кулым сүземне тыңламый торганга әйләнде. Һәм мин инде бер телем ипине дә кемдер кисеп биргәнне көтеп тору белән һич килешә алмыйча, чарасын, әмәлен эзли башладым. Башта тырышып пазлылар җыйсам, ахырдан бурынгылар белмәй әйтмәгәндер, хәрәкәттә бәрәкәт диеп, күбрәк хәрәкәтләндерергә кирәктер бармакларымны дип, баян алып, шуның телләре өстендә биетә башладым. Дөрес, беренче мәлдә ул баянның төймәләре дә басылмый иде. Аннан басыла башлагач та тавышы чыкмый иде. Аннан зәгыйф кенә чыга башлады. Әмма тырыша торгач, ул тавыш көчлерәк чыга башлады. Аннан инде әкрен генә килер дә чыга башлады. Бүгенге көндә инде минем ул җаныма, тәнемә генә түгел, җаныма да дәва бирүче иң якын дустым. Хәтта каядыр барсам да мин аны сагынып кайтам. Рәхмәт. Розия ханым. Мин иң башта менә шушы итальянны алдым, беренче класска барганда уйнатып бардым инде. Беренче класста? Беренче класска барганда итальян уйнаттым. Ну, беренче класста уйнатканымны хәтерлим, андары да шул итальянны нишләткәнбездер, белмим, әтиебез үлгәннән соң без аны күрше биргәндә, 5 бала калдык әтисез. Соңыннан андары абыем баян алды. Мен хатын кыз буларак баянга барырга тиеш түгел идем. Кирәк түгел аңа дип. Баянны бикләп чыгып китәләр, алар клубка чыгып киткәч кенә мин әйбәтләп пычак чалалырым да, ошчадырым да шәп итеп өйрәнәдерим. Дөресен генә әйткәндә итальянда мин иң башта менә 3 телне та-та-та-та-там дип әйтәм инде, уйнатам инде, әнигә әйтәм дигән. Әни карамый әйтәм нинди матур көй чыга дим инде, әйме? Абыйлар чыгып киткәннән соң баянны ошып өйрәндем. Әни әйтә торган иде бер абыйга. Әз генә белми бит, өйрәтеп җибәр инде шуны. Әй, хатын кызы чул. Аңа нәрсәгә ул торган иде, тагы игътибар итмәде. Ну, алар арасыннан мин иң кызыкканы баянда котрак уйнатучысы булып калдым. Менә бит ничек килеп чыккан айны. Яхшы, рәхмәт сезгә. Алга барабыз. Чираттагы сорау өстән аска беренче сан 5 хәрефтән торган сүз. Шигырь, шул исәптән җыр яңгыратырмын сезгә. Бу җыр Салават абый Фәтхетдинов репертуарыннан төшеп калган сүзне табарга кирәк булыр. Җыр булайрак җырлана. Кызыл шушы кара җырлап үскәннәр янәш дип җырлана. Миләш турында сүз бара. Роза ханым, бу сорауның җавабын да сез белдегез. Җавап дөрес, 1 балл. Сез бит инде төрлегез төрле яклардан, шулай бит? Һәм сезне нәрсәдер берләштерә. Безне гармон уйнау берләштерә. Яхшы. Без бүгенге көндә социаль челтәрләрдә аралашабыз. Анда бүгенге көнне 243 гармончы теркәлгән. Моның башлангычы каян? Кемнән башланды? Моның башлангычын Балташ районыннан Шамил Усманов дигән егет оештырып җибәрде. Без бер-беребездән кергәннән соң Дамирны таптык, Розаны таптык. Алар мине таптылар. Шулай итеп бер-беребез белән аралашып киттек.
200'den артык. 243 кеше бүгенгесе көне ие. Шунда Берәр аралашасыз. әйбердә уйнап куябыз икән, алар безне бик матур гына әйтеп игътибар белән тыңлыйлар да. Үзләренең я бармакларын күрсәтәләр, я матур сүзләрен. Я Роза ханым безгә шигырьләр шәпәп куя берәр күплетле гына. Матур гына. Матур гына ие. Ул төркемдәге гармончылар әле Татарстан буенча гына түгел, республикада күп җирдән, Мәскәүдән дә баранда, Башкириядан да, Уфадан да. Бу республика күләмендә генә түгел, Мәскәүдә дә бар, Мәскәүдән дә. ил күләмендә. Ярар, яхшы. Менә сезнең аралашу шушы социаль челтәрдә генә ничектер барлыкка килеп дәвам итәме? Яки берәр күрешү, очрашу мизгелләре дә барлыкка киләме? Мизгелләре дә күп булды. Менә Балташ районына җитәдәге бер 30-га якын гармончы. Андар тагын Оршада булды. Шыкырша дигән авылда. Бу җыелу вакытында берәр бәйрәм чарасыдыр инде яшәгән. Бәйрәм чарасы да була, матур гына әйтеп, өстәл әзерлиләр. Үзебезне каршылар. И концерт бирәбез халыкка. Гармончылардан гына инде җырларга да була, җырлыйлар да, җырлаучылар да күп. Әлбәттә, Сабан туйларында уйныйлар, кушылып, бергә очрашып, республика көнендә шәһәрнең урамнарыннан гармон тавышларын яңгыратып узалар, үзәк урамнардан. Гармончылар бәйгесендә дә сезнең катнашуны күрергә мөмкин. Республика күләмендә гармончылар бәйгесе узып тора бит безнең. Мөмкин. Анда бик күп кешеләр бардылар, и гармончылар тоже. Яхшы бик күркәм. Гармончылар саны кимемәсен, киресенчә артып кына торсын. Һәм менә шушындай аралашулар ярдәмендә безне, тамашачыларны, сезнең гармон моңнары сөендереп торсын дип телик әле. Алга барабыз, чираттагы сорау үстән аска 2нче сан, 5 хәрефтән торган сүз, татар халык җыры. Әлеге җырның бер риваяте дә бар. Бу кеше исеме? Роза ханым? Рамай. Рамай. О, Роза ханым җитез, тимәгә басты, җавапны яңгыратты. Рамай. Риваятын сезгә яңгыратып китерә кирәктер. Шулман муенда урнашкан авылларның берсендә бер кыз Рамай исемле егетне сөя. Әмма мәхәббәтен сиздерми. Сугыш башлану белән Рамай фронтка китә. Кыз кайгысыннан авырый башлый. Берничә елдан егетнең үлгән хәбәре килә. Авыруга сабышкан кыз Рамайга багышлап җырлар чыгара диелгән. Һәм инде менә шушы Рамай җыры шушы кызның иҗат җимеше булып чыга инде. Риваят шул турыда сөйли. Менә Роза ханым, бу сорауга шулай инде сез җавапны таптыгыз. Белүемчә, сез бит иҗатка килгәнче математика укытучысы булып эшләгәнсез. Менә шулай иҗатка мәхәббәт математикларда каян килә ул? Ул беләсме, математика укытучысы булып мин әйтеп, һөнәр математика укытучысы, әмма тормыш дулкыннары шулай төрле ярларга чыгарып, миңа төрле эшләрдә эшләргә туры килде. Һәм менә минем хыялым бик кичкенәдән иде. Насип булган шулай олыгайгач кына өйрәнергә. Башымнан аның мин урта мәктәпне мәшһүр җырчыбыз, шын мәгънәсендә халык артисткасы Флюра Сөләйманованың туган авылы, Камытамак районы Иске Барыш авылында урта мәктәпне тәмамладым мин. Шунда 5-6 классларда укыганда безгә бер яшь кенә бик шибәр, бик матур, сөйкемле Ләлә апа җыр укытучысы булып килде. Һәм ул үзе баянда уйный иде. Шул кадәр дәрестә безне баянда уйнап җырлата инде. Менә шул мизгелләр минем әлегәчә күңелемдә тора. Шуңа күрә мин менә өйрәнә башлаганда да гармон түгел, нәкъ баян алып өйрәнә башладым. Гомер буе килгән хыялым иде, Аллаһка шөкер. Менә шушы дусларыма да рәхмәтле. Миңа булышалар, өйрәтәләр остазларым. Аллаһка шөкер, хәзер бүгенге көндә инде. Мин шуңа күрә аңладым сезнең ни өчен каршыгызда баян торганын. Нәкъ менә тальян гармонда түгел, икерәтле хромка гармонда түгел. Һәм мин әле күзәтеп торам, шәхсән баяннар гадәттә бит инде бик зур булалар. Шулай бит. Менә сезнең каршыда шундый теге кем әйтмешли, мини баян, бәләкәй баян. Бу каян килгән баян, бу тула дип тә язган. Каян килеп эләкте бу баян сезгә? Менә авырдым дидем бит инде, кулымның көче юк иде. Башта мин инде һәр кешедә күреп өйрәнгән баянны алган идем. Ләкин нелюдный погодаларда көчем җитмәй иде. Аны тартырга, тимәләрен басырга бик өйрәнәсе килә. Әмма шул көч җитмәгән көннәрне инде борчылай идем алалмаганга. Шуннан белешә, шушы гармончылар төркемендәге Ринат абый полубаян дигән, ярым баян дигән кечерәк баян да бар бит дип әйтте дә, мин шул моментта ук барып инде үземә шундый бәләкәй баян алып кайттым. Хәзер инде ул зур чын баяннар 8 кило һәм аннан да
үскерек менә торган авырлыкта булса. Бу минем яраткан баяным бар, тик 4 кило 200 грамм гына авырлыкта. Менә бит, галәмәт. Роза ханым, менә монда бик матур гына шәшәк дип әйтикме соң, моны үзегез үрдегезме? Мин гомерем буе кул эшләре белән шөгыльләнергә бик яратам инде. Яраткан шөгылем. Тагын әйтеп биттем әле искә төшкәндә, әнә шул авыргач кул эшләре эшли алмаганымны аңлап бер мәлдә бик куркыныч хәл булды бу. Дөньялар караңгыланып киткән шикелле булды. Тагын башта рәхмәт әйтим шушы баяныма. Мине кире шушы һөнәремә кире кайтарган өчен. Хәзер интернет челтәрләрендә бит инде өйрәнергә була, яңа һөнәрләрдә бик күп. Менә мин дә чагыштырмача бик күптән түгел генә әле чыбыктан үреп кәрзиннәр үрергә өйрәндем. Һәм менә сезгә дә монда бүләккә шушындый чәчәк вазасы үрдем үз кулларым белән. Һәм инде вазаны буш бүләк итәсем килмәде. Сакура дигән татарча әйткәндә япон чиясе чәчәкләре ясап алып килдем сезгә. Бүләккә. Рәхимет. Роза ханым. Роза ханым, бу шын күңелдән бирелгән бүләккә шын күңелдән рәхмәтне җиткерәбез сезгә. Һәм әлбәттә башваткыч тапшыруы үзе дә бүләксез калмый, бүләккә сезгә 1 бал тапшыра. Рәхмәт. Күчтәнәчләр дигәннән, менә мин дә әле башваткычка килдек бүген. Башваткыч инде безнең өчен бәйрәм. Торт алып килдем. Гармунчылар битен ул һәр вакыт гармун, тортта да гармун рәсемнәре төшерелгән. Тәмле, матур торт алып килдем сезгә бүләккә. Ох, рәхмәт. Тәмле күчтәнәчләрне без бик яратабыз, бик рәхмәт сезгә. Һәм шулай ук сезгә дә 1 балны тапшырабыз тәмле күчтәнәч өчен. Мин дә шул исәптән буш кул килмәдем, менә сезгә күчтәнәчкә битигенә әйтеп бал алып килдем. Битигенә булса да авыр була. Минем киявым Илнар белән кызым Рәсимә үзләренең бал кортлары бар, алар бал кортлары асрыйлар. Шуннан багып алган бал. Безнең халкыбызда шундый сүз бар бит. Теге сез бәләкәй генә дип әйттегез дә, инә дә бүләк, дөя дә бүләк. Шуңа күрә шын күңелдән бирелгән бүләк булса, без аны зур итеп кабул итеп алабыз. Балдан да зур күчтәнәч була микән? Бал бит ул үзе шифа, үзе дава. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сезгә шушындый тәмле матур күчтәнәчләрегез өчен. Роза ханым, сезгә дә 1 бал әлбәттә. Барабыз алга таба чираттагы сорау сулдан уңга 7нче сан 7 хәрефтән торган сүз исәнлек, саулык. Нинди кеше дибез тагын? Нинди кеше? Дамир абый? Сәламәт. Сәламәт кеше дибез. Җавап бирегез. Дамир әфәнде бу бал сезнеке. Сәламәт яшәү рәвеше алып барырга тырышабыз барыбызда. Сезнең ничегрәк сәламәт яшәү рәвеше алып барасызмы? Табигатьтә йөрү, чаңгышу, йөгерү кебек спорт залларда шөгыльләнү. Сезнең ничегрәк ул менә? Әлбәттә шөгыльләнәбез. Шөгыльләнмәгән кешеләргә ошаганмыни инде без. Бер дә ошамаган шул шуңа күрә беләсез. Барабызда иң активы менә бу егетебез. Бит Розилә апа. Дамир әфәнде, әйдәсез китегез. Үзем һавада йөрергә яратам. Вакыт булганда урманга чыгам. Кыш көннәрендә чаңгыда шуам. Бик каты сәламәт тормыш алып барырга тырышам. Әлбәттә. Һәм әлбәттә мунча яратасыздыр инде. Мунча кирергә яратам. Мунчадан чыккан инде әлбәттә бал белән чәй эчәм. Дамир менә якынча күпме бал кулланасыз? Төрле кешеләр бар бит. Кемнәрдер бик әз генә чиметеп кенә ашый инде. Кемнәрдер Менә балды күп кулланабыз без. Гаилә белән 3 литрлы 10 банка алабыз. Сезонга шул банканы дагы булган балларны һәр көнне өстәлдә бал өзелмәй, балны ашыйбыз, кулланабыз, чәй белән эчәбез. Мунча кирип чыккан читен инде әлбәттә файдасы бик зур балның. Тукта, монда гел балганы ашап торасыз булып чыга түгелме соң? Конфет кебек, печенье кебек белән бер дә ашамыйсызмы әллә? Юк, конфетларга без урын куймыйбыз. Безнең өстәлдә һәр вакыт бал. Чәйне бал белән генә эчәбез. Натураль продукт кына кулланып, спорт белән шөгыльләнеп, яшибез дип әйтәсегез килә инде. Авылда яшәгән вакытта мин үземдә умарта тоттым, 10 яга кадәр җиткердем. Бал дигән фермада ачкан идем. Шәхсән шунда умарталар тотып, гаиләбез өчен җитәрлек бал ала алдык. Аның иң кирәге шул инде. Иң кирәге шул, дөресен әйтергә кирәк, ул балны ашаган вакытта гына файда түгел, ә менә умартачылар хәтта шушы умарта кортлары белән үзенә күрә бер төрле аралашып, аның менә тәм табалар, аның исе генә ни тора менә ачып җибәрәсең. Ул шуның хәтлек тәмне, рәхәт була.
Рүзилә ханым, менә спортка килгәндә сез үзегез. Минем баян киткән, хрумка киткән, тальян киткән 7-8 әйбер диванга тезеп куйган, шуларны һәрберсен уйнатып чыгам. Ул спорттан да шәбрәктер дипләр. Көнгә бер мәртәбә шушыларны кычкыртып чыкмасаң, күңел булмый инде. Күңел булмый, рәхәт булып китә. Тик тормыйм дигәннән өстәп бер нәрсә генә әйтәсе килә. Рузилә ханым ул безнең төркемдә бик актив кеше. Һәрбер үткәрелә торган чарада катнаша. Һәм инде социаль шәбкәтләрдә ул күренә. Ул һәр вакыт беренче булып Үзенең видео язмаларын чыгара иде. Гармунда мотор иттереп уйнап куя. Минем сыман өйрәнчекләргә аның ул чын остазыбыз инде, зур хәрефтән остаз. Менә шул чаклы мактыйсыз, шул чаклы зурлыйсыз Рузилә ханымны, инде тамашачылар утыратыр. Безнең дә күрәсе килә бит, безнең дә ишетәсе килә бит. Дип Рузилә ханым, әллә менә шушы тальянны бер уйнатып карарбыз, шушы мәйданыбызда, башваткыч мәйданында. Әйбәт булыр иде. Әйдә рәхим итегез әле алкышларда. Шуннан да юкка гына мактамыйлар икән Рузилә ханымны, шул чаклы оста итеп, тальян гармунның һәрбер теленә тәмен белеп басып безгә иң матур көйләрен яңгыратты. Һәм әлбәттә, без дә буш кул калмыйбыз. Рузилә ханым, сезгә бер бау. Алга барабыз, чираттагы сорау, өстән аска 3нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Муен белән кулбаш арасы атала ничек дип? Муен белән Кулбашы арасы атала бер сүз белән Җилкә. Җилкә, Рузилә ханым, җавап дөрес. Җилкәләр иң башлары авыртмыймы, шуның чаклы баянны күтәреп торып ул сәхнәләрдә уйнаганда шактый гына озак басып та торырга кирәк бит. Авырлык авыр инде, җилкәләрдә урта. Но мин үземнең гәүдәне шуңа чынактырдымдыр дип беләм инде. Әле мин даже 2 сәгать элек бит инде баянистлар юк иде. Әйе. Якын авылларда инде. 2 сәгать баянда уйнап, утырмыйдыр янда орындыкка, шулай итеп уйный торган идем менә. Сез бит әле балалар тәрбияләү белән шөгыльләнгәнсез, шулай ук. Әйе, балаларга музыка тәрбиясе бирдем. Тальяннан да өйрәткәләдем инде, сәләтләре булганнарга. Әйе. Яшәрәк вакытта. Шулар белән яши баяннарның ниләрнең авырлыгын сизмәгәнмендер инде. Аерылмаска кирәк аннан. Аерылмасаң яшәре берәк торырга була. Ай, рәхмәт. Гармун белән, баян белән булган дуслыгыгыз гомер буена дәвам итсен. Шунысын да әйтеп китәргә кирәк. Безнең бит әле 2023 ел Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителде. Шуңа күрә әйтергә кирәк, рухи кыйммәтләрне саклау, милли традицияларны торгызу безнең зур бурычыбыз. Сезнең кебек шәхесләр шушылай гармуннарда уйнап торганда рухи байлыгыбыз бер чакта да югалмас. Алла бирсә. Чираттагы сорау, сулдан уңга 6нчы сан, 5 хәрефтән торган сүз. Әлеге ханымнарны нәрсә берләштерә? Хамитова, Хайруллина, Мәхмутова, Муллагалиева,
Liliye. Liliye. Роза ханым тимәгә басты. Җавапны яңгыратты. Җавабыгыз дөрес. Бал сезнеке. Бакчаларыгызда, йортларыгызда, өйләрегездә чәчәк үстерәсезме? Үзем игелләре, ием тулы гөлләр, үз йортыбыз белән торабыз. Бакчам тулы гөлләр. Но мин алай да барбыр шул остазым Рузилә апаның бакчасындагы чәчәкләргә сокланым. Петуниядан башлыйм инде. Беренче майга аларны чыгарып утыртам төшүлегә. Дөресен әйткәндә минем кодагыем бер кодагыем шуның белән шөгыльләнә. Алардан да алгалыйм. Үзем генә түгел. Бар bütün türlüsü de. Liliye de var, roza da var, barkıtsı da var. Бакчамда лилияләр бер 15 сорттан артыграк 20-гә җитәдер. Минем иң яраткан чәчәкләремнең берсе лилия. Хәтта шулаймы әле? Төрлесеннән димәк. Төрлесеннән. Ярар, әгәр дә инде чәчәкле, матур бакча күрәсегез килсә, мөхтәрәм тамашачылар, кемнәргә барасын беләсез, рәхим итегез. Яхшы барабыз алга таба. Өстән аска 4нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Татар халык биюе. Укучыларның бик яраткан саны инде бу Дамир абый. 5 бию. Җавап дөрес, Дамир әфәнде, бал сезнеке. Бу гармун уйнау берәр мәдәният сарайында күренәме? Сезне берәр кайда күрергә мөмкинме? Яки үзегез өчен генә уйныйсызмы? Бүгенгесе көнне мин әле Рафил эшләп йөрим. Шуның өчен мәдәният сарайларында йөрергә вакыт калмый. Мин үзлегемнән өйрәнәм. Гармунда уйнарга да, җырларга да, әле менә биергә дә теләгем бик зур. Әле бии башлады. Гомерләр булса, әле монда килеп, бәлкем биеп тә күрсәтермен, Алла бирса. Алла бирса. Яхшы күрергә насыйп булсын. Безнең якын районнан булгангамы 243 кеше төркемдә диде бит әле. Бию киен нәк Апас районындагыча иттереп шул Дамир гына уйный белә. Ул уйнап бию киен куйса инде анда биеме төзеп торып булмый, бишлеме, башка биюме? Димәк, иң яхшы бию киен уйнаучы Дамир әфәнде әлеге төркемдә дип әйтсәгез. Алай дип әйтмим инде. Анда барысы да яхшы уйныйлар. Әмма менә нәк безнең балачакта без биегәнчә әйтеп уйныйбыз. Күңелгә ятышлы иттер. Күңелгә ятышлы. Бию кие дигәннән, ул бию кийләрен мин авылда яшәгән вакытта, бәләкәй вакытта клубта тыңлап тора идем дә, ла дип игә кадәр кайтып, шуны кабатлый идем. Кайтып җиткәч кайсы вакытта онтылып та китә, яңадан клубка барам. Олы абыйлар, зур абыйлар инде анда безнең матур Трибунилар, шуларны яңадан тыңлыйм да, яңадан ла дип кайтып, өйрәнеп, бүгенгесе көндә бик каты яратып уйныйм, яратып башкарам, үземнең дә биисе килеп китә кайсы вакытта. Вакытта. Менә бию түгәрәкләренә йөри башлаган чагыгызны бер әйтерсез әле. Шушы вакытта сезне биюгә өйрәнгәнне дә күрергә насыйп булсын дип телик әле. Алла бирсә. Амин. Барабыз алга таба чираттагы сорау сулдан уңга 8нче сан 7 хәрефтән торган сүз. Әлеге авылның таулары биек. Киркәле таулары биек дип җырлана шулай бит. Җавап дөрес. Киркәле таулары биек булса да мөник, туган җирнең сөйгән ярының, дусларның кадерен белик. О, афәрин! Өстән аска 9нчы сан 3 хәрефтән торган сүз. Сәламәтлек эликсиры. Роза апай, төймәгә басып, Роза ханым җитезрәк булып чыкты әле бу очракта. Бал инде әлбәттә, мин инде Роза ханым яңгыратып куярмы әйтәм, үзе дә бала алып тигәч дип. Аптырап дигәндә карап тор. Аптырап карап тормасын җавапны, сорауны тыңлап тор. Җавабы дөрес, Роза ханым, бал. Барабыз алга сулдан уңга 10нчы сан 6 хәреф. Нинди уен коралы хакында сүз бара, шигырь яңгыратам. Аның тавышы моңлы була, дәртләр кертә йөрәккә. Аның тавышы көч арттыра, арган, талган беләккә. Телләр рәте бер генә рәтле булган гармон, нинди гармон дип атала? Роза ханым? Тальян гармон әлбәттә, җавабы дөрес. Роза ханым бер бал.
Шул шақла рәхәт аралашабыз. Шул арада біз енді башваткышыбызның яртысын шешіп тә бітіргенбіз. Әлегә біраз гына тукталыш ясыйк та, кайсы уенчының әлегә күп бал җыйганын игълан итеп куйык әле. 4 бал Рузилә Габдрахманова һәм Дамир Гыйсматов. 4 бал. Һәм әлегә 6 бал иясе Роза Ахмәтҗанова. İkinci яртысына қозғалабыз сізнің білән. Шираттағы сұрау солдан оңға 11-ші сан 6 хәріф. Бию күйләренә башқарыла тұрған қысқа жыр. Менә бию күйләре ойнағанда да шушыны... Тақмақ. Тақмақ, әлбәттә. Роза ханым, жауабыңыз дұрыс, бал сізнікі. Менә тақмақ дегеннән, бәлки бірәрігіз бірәр тақмақ яңғыратып көрсәтір, Роза ханым? Тақмақ хәзіргіне башыма келмей. Әміне, бек христиан кіші мен хәзір христианып тұрам әлі. Шул ой христлерімні, кешірішлерімні, тұйғыларымны сізге сөйлеп кетсем, рұқсат етесіз ме? Шиғри формада. Башватқыш тапшыруына шақыру алдым мен бір күн. Шул қадарнақ дұлқынландым, тынышлата алмай бір кім. Башта сұрау бітірілі. Қаушауым юғалыр ма? Рафил берген сұрауларға жауап тауып болыр ма? Булса булыр, булмаса юк, жиңүдә мені хикмет, шундай тапшыруға мені шақыруларына рәхмет. Жиңіле білу, өзі жиңу, шундай ой келді башқа. Барым әлі, мындай шаныс болмауы мүмкін башқа. Міне келдім, келгеніме хиш тә сиініп тоймым. Дусларымның бірсі бәлки, машина алыр деп ойлайым. Шушы бек яқын дусларым, бүгін бит менің күндеш. Олар жауап берген сайын рәхәтләніп бір күнләш. Рафил, балларын жәлләме, сұрауға жауап берсең. Әлі бір бал үстеп бере, күштен әш білән келсең. Шешіп тә бітірәбіз мәлі, бұш шақмақ кеми бара, шушындай матур тапшыру өтіп бара, қойара. Шулай екен шул, башватқыш, әне бітіп тә келе, біткенші сізге ихластан рәхмет әйтесім келе. Үшібіз исіміннен де әйтем, рәхмет шақыруғызға. Шулай, бик күңілі етіп, башны қатыруғызға. О, әфәрі! Сіз мастер. Менә әлі жайлығына, шулай ғана башлаған еді, ой кешірішлерімні гіне әйтіп берем әлі деп, шул шақлы ұста шығыр язу шекенігізні, менә қазір тамашашылар түшінді де енді. Роза ханым, шул шақлы мақтадығыз енді мені, тағын бір балды бермейше болмайынды өзіңізге. Бір бал қабыл етіп алыңыз. Шиғри дұлқында, алға таба давам етеміз, шираттағы сұрау солдан оңға 17-ші сан, 7 харифтан тұрған сөз. Қыңғыраулы гармон. Саратский гармон. Саратский яшіл гармон, көміш қыңғыраулары. Шушы қыңғырауларының кешкі аңғыраулары, әллән іштәті көңілні өксіп елайсы келе, елау егет ішіміней. Бір жырлайсы келе, деп язған Фатих Кәрим шулай бет. Саратский яшіл гармон, Саратов гармоны жауап дұрыс. Шираттағы сұрау үстен асқа 12-ші сан 3 хариф. Күңілнің илахи мәхәбәт білән ашылуы. Дамир әфәнді мұң деп жауап берем. Күйді болырға мүмкін, ләкин юқ. Бұл шырақта жауап дұрыс түгіл. Күңілнің илахи мәхәбәт білән ашылуы суфишылықта әлігі сөз менә шул мәғінәгә ие. Бақшада, тәрәс түпләрінде. Демек, гүл болып шыға. Роза ханым, жауабыңыз дұрыс, балды тапсырамыз сізге. Достарым хақында бірнеше сөз айтып кетейін әлі мүмкін ме? Мүмкін. Дамир бұйы ұзын болғаш, дұлқынларыны тез тұта. Жырны бір қат тыңлау біле, шунда оқ күйін ұта. Рузилә бағаңы, лә-лә-лә деу жете, шундық подбирать етеді, үздіріп ойнап кете. Міне алар ikisi де шул қадар табиғаттан келген сәлет, аларда мұңны тұю, ишіту сәлеті бек күшлі бұл екі достымда. Әлі оланы шындай шиғри долқында яңғырата бізге. Роза ханым, әфәрі. Шираттағы сұрау үстен асқа 14-ші сан 5 хариф. Хүрмәт, тирән ихтирам деген мәғінен аңлата бір сөз.
әлі шул исәптән бу сүз белән кулланыла безнең уразаның 27-нче кичендә үткәрелә торган бәйрәм нәрсә киче дип йөртелә? Дамир абый? Кадыр. Кадыр киче дип йөртелә. Кадерлибез, хөрмәт, ихтирам, кадр. Җавап бирегез. Дамир абый балсызлык. Мәчеткә укырга йөрим мин хәзер. Шулаймыни? Менә бит ярдәм итте дип әйтим инде. Шушы гыйлемнәр ярдәмгә килде. Безгә мәчеттә Түбән Новгород шәһәреннән чыгышы белән булган Әмдәр хәзрәт гыйлем бирә, бик төпле иттереп, ул безне инде көлдереп тә алакайсы вакытларда балакайларым менә шулай укырга кирәк бит дип әйтеп китә. Хәтта балакайларым дип җибәрәсез. Балакайларым дигәч безнең күңелләр була инде тагын да тырышып алабыз белемнәрне. Мин уңайлыктан чыгып барлык шәкертләр исеменнән анарга сәламымны җиткерәм. Әйдәгез. Исәнлек, саулык телим. Ох, рәхмәт. Сәламнарны кабул итеп алгандыр. Менә теге балакайлар дигәннән бала чагалар, оныклар, кемнәр белән яшәп ятасыз? Кемнәргә байсыз? 4 балам бар. 8 анагым бар. Субханалла. Аллага шөкер. Кодагыйларым бар. Барсын да яратам. Барсы белән дә шыр-шу килеп, рәхәтләнеп, шаулашып яшәп ятабыз бүген. Барсына да күп итеп сәламнарны җибәреп калдылар. Барсына да күп итеп сәлам әйтәм. Балташ якларына күп сәламнар. Дамир әфәнде. Мин үзем Тәтеш районы Сейіндік авылында туып үстем. Шунда гаилә құрып, гомер иттек. Соңгы вакытта инде Казан шәһәрендә яшибез. Балаларым да бар, аныкларым да бар. Аллага шөкер. Язмыш мине бүләкләде. Аныкларым хәзер тагын да артты. Аларга бабкайдан сәлам җибәрәм. Күп сәламнарны җибәреп калабыз. Розханым. Бер генә улым һәм әлегә әле аныкларым юк. Улым бик алтын куллы, Аллага шөкер, 20 яшеннән үк инде үзебезгә итезеп чыктык. Бергә яшәп ятабыз. Алга таба да матур итеп яшәргә насыйп булсын. Барабыз алга чираттагы сорау өстән аска 13-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Колак белән сизелә торган һава дулкыннары. Бугаздагы ярылар тибрәнүдән чыга торган Тавыш. Авыз. Замир әфәнде җавап бирегез. Авыр сорауга килеп җиттек сезнең белән. Сулдан уңга 19-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Җавабын белгән уенчыбыз 2 бал иясе булачак. Хәтерегездәдер. Кыллы музыка коралы. Бу сүзнең икенче сүзе дип әйтик инде. Скрипка. Ләкин аның менә шушындый атамасы бар. Скрипканы менә шулай кыл ярдәмендә тибрәтәләр бит инде. Һәм теге гадәти тел белән сөйләшкәндә нишләр менә? Гыж-гыж килә бит инде. Менә шушы сүзгә бәйле. Ничек? Гыжыл түгелдер бит. Якын, башы якын. Гыжык түгелме? Ничек? Гыжык. Гыжык дип атала. Җавабны дөрес яңгыраттыгыз. Разы ханым 2 бал. 2 бал. Ура! Бу инде әлбәттә безнең кулланылыштан төшеп калган сүз. Башваткыч тапшыруның тагын бер максаты турында онытмыйк. Менә шулай кулланылыштан төшеп калган сүзләрне яңадан кайтару һәм тамашачыларга, уенчыларга тәкъдим итү. Онытмагыз, скрипканың икенче исеме гыжык. Алга барабыз чираттагы сорау. Сулдан уңга 18-нче сан 7 хәрефтән торган сүз. Фамилиясын белергә кирәк бу шәхеснең. Баянчы. Баянчы, тагын нинди баянчыларыбыз бар безнең? Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Бу шәхес Азнакай егете. Салават җыр театрында бик озак еллар эшләде. Шәфәгать Салиховмы? Тимәгә басабыз, җавап яңгыратабыз. Салихов. Шәфәгать Салихов турында сүз бара. Үзле ханым җавабыгыз дөрес. Балны тапшырабыз сезгә. Менә шушы мизгелдә баянчының уйнаганын, шул исәптән җырлаганын без сезнең белән күзәтәчәкбез. Дамир әфәнде, сез безгә бүләк итәрсез бит. Матур бер әсәр. Халык кие. Рәхим итегез мәйданыбызга.
sıqay alışı garmona Ağlabızға qaytып келік бір Ұнныты қонар екен деймәсіннәр Урамнардан жырлап өтек бір Ұнныты қонар екен деймәсіннәр Uramlardan jırlap ötük bir Hayda əli do'su qoy alışı garmona Yaşı şaqılarga qaytıb kelik bir Bu dünyada bizdə var ikanin İslərinə düşürüb ötük bir Bu dünyada bizdə var ikanin İslərinə düşürüb ötük bir O'zi o'ynab, o'zi bik maturg'ina jir boshqardi. Topshiruvimizda Damir Efendi biz albatta aning o'zine bir balni topshiramiz. Qabul etib olamiz. Olg'a boramiz. Shiratdagi so'rov 3dan asqa 15-son 5 harfdan turgan so'z o'tgan, ilgir, yıldam kishini tag'in bir so'z bilan nishik otaylar? Damir Efendi ziyrak deb javobingiz durust bol sizniki. Bugungi eng ziyrak o'yinchilarimiz bilib turgan bir nechagina so'rov qoldi. Shunga ko'ra e'tiborli bo'linglar. Shiratdagi so'rov 3dan asqa 16-son 5 harfdan turgan so'z Venera Ganeva repertuaridan bir jir Rinat Xoris so'zlari tushib qolgan so'zni topirga kerak. Ko'zlarimda menim nurlar kimi sıman nursuz qala kebek jaralarımda sözler hey suyuklim sening hising menim üçün əli xaman zəngər nərsə Tuman. Deməli basamız cavab verərsiniz Rüzdə xanım? Tuman. Zəngər tuman turunda siz bana cavabınız durust bol sizdeki. Ахырғы сұрауға келіп жеттік сіздің білән солдан оңға. 20-son 5 harfdan тұрған сөз. Біту, озағына жету. Тағын бір сөз білән атайбыз бізәні. Tamam. Tamam deyіп атайбыз. Рүзде ханым жауабыңыз дұрыс. Бұл балны да біз сізге тапсырамыз. Барлық сұрауларға жауап мәғлім. Həmində qaysı oyunçının көп bal jığanın, qaysı oyunçımızın jingmişi bulğanın e'lon etamiz. 8'er bal iyaləri Ruzila Abdurahmanova ham Damir G'ismatov. Həmində oyunumuzun jingmişisi 11 bal iyasi Roza Ahmadjanova. Mana şuşaның bilan şol, indi oyunumuzның eng матур һәм eng рахат mezgillarına kelib җиттек дип әйтер идем. Ул да булса бүләк тапшыру mezgillәре. Шуңа күрә сезне бүләк киштәсе янына дәшеп алам. Рузила ханым, рәхим итегез. Шарабыз менеп китте. Һәм ул безнең килеп төшә. Икенче санда. Иртәнге şeyler әзерләп йөргән чагында кирәге чыкмый калмас. Һәм инде әлбәттә, шушы иртәнге şeyler вакытында башкарткыч тапшыруын бер искә алырсыз, Алла бирсә, сезнең колларга тапшырабыз, кабул итеп алыгыз. Монда килүем өчен мин бик шат. Һәм дә әйтеп үтәсем килә инде үземнең дусларыма, туганнарыма, гармончылар группасына бик күп итеп сәлам әйтәсем килә. Һәм мине белгәннәргә бик күп сәлам. Damir Efendi, рәхим итегез янашыма. Шарабыз менеп китте. Һәм инде ул безнең килеп төшәчәк 4-нче санга.
Башваткыч тапшыруынан һәм Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе исеменнән кабул итеп алыгыз. Зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Бүгенге башваткычта катнашуыма мин бик шат, әле бүләк белә дә кайтам. Шул уңайдан мине белгән барлык кешеләргә дә үземнең сәламымны тапшырам. Авылда яшәүчеләргә, авылдашларга, бергә укыган классташларга, бергә эшләгән дусларга, иптәшләргә һәм әлбәттә өйдә мине затып, башваткычка затып җибәреп, һәм көтеп, каршы алучыларга, балаларга, оныкларга барсына да сәламымны тапшырам. Роз ханым, рәхим итегез янәшәмә. Роз ханым, бүгенге тапшыруның җиңүчесе буларак сездән шорлар аттырып тормыйбыз. Махсус әзерләнгән бүләкне сезгә тапшырабыз. Менә шушы тузан суырткыч сезнең күңелләрне сөендерер дип ышанабыз. Башваткыч тапшыруынан Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясеннән кабул итеп алыгыз. Җиңүегез белән котлыйбыз сезне. Уенның кагыйдәләренә кире әйләнеп кайтабыз. Башваткыч уенының җиңүчесенә супер уен тәкъдим ителә дигән сүз бар иде, хәтерләсәгез. Машина йөртергә правам юк барыбер, бүләксез кайтып китәсем килми. Шулай дисезме? Әйе, истәлек кирәк. Машинасы булса правасы гына булыр, ялым әйтәм. Юк, бүләк. Бүләк кадерлерәк Булдагы песнәкне югалтмыйм әле мин күктәге тырнага карап. Ярар, без инде һич тә каршы килмибез, ихтыярыгыз. Ә без сезне матур җиңүегез белән котлыйбыз, көчле алкышлар белән әлбәттә. Мине тапшыруга оештырып җибәргән, булышып җибәргән бик тә мәрхәмәтле улым Камил һәм тормыш иптәшем Тәфтилгә бик зур рәхмәт әйтәм. Мине белгән, таныган, күргән барлык кешегә дә ялкынлы кайнар сәлам. Хөрмәтле уенчыларыбыз, башваткыч уены бүгенгә тәмам. Бик зур рәхмәтләрне җиткерәбез сезгә. İcat çeşmeleriniz sayıkmasın, ilham sizle bir qaçında taşlamasın, en mühimi yüreğiniz partaymasın deyip dileyimiz. Hem kilesi başvatqıç tapşırığında uçraşqanğa kadar deyip sağollaşabız.